Россия экономиясын нығытуда заман шәфән айырым роліні. Фәрит Мөхәммәтшин Уфада Дәулет нефть-техник университетында болды. Университетінің ректоры Олег Баулин Татарстан парламент рәисіне Россияның ірі нефть-газ предприятиелері коворкинг зоналарын көрсетті. Лабораторияда студентлар углеводород материалларын, сүтіле тұрған нефть қозылмаларын үйренелер, һәм әлбәттә цифрлы технологиялар ярдәмендә яңа ятмаларын эшләүне, қара алтын шығаруны модельләштерәләр. Фәрит Мөхәммәтшинға бірінші һөнәри білім беру темасы яхшы таныш. Ул үзе дә Уфа нефть институтын тамамлаган. Шуңа күрә булачак нефть чыгаручыларның әзерлеген белгеч буларак та бәяләде. Безнең якта менә нефть газ белән шөгыльләнүче специалистлар бик тә кирәк. Татарстан, Башкортстан, әйтик, Кавказ республикалары. Нигә дигәндә нефть һәм газ белән эшләүчеләр бүген көндә җиңел эш дип әйтә алмыйм. Үтте ул заманнар, буровойны скважина бурить итәсең, фонтан белән аннан нефть чыгадыр заманында. Хәзер аннан суырып алырга кирәк. Аны табырга кирәк. Ул нефтьне эшкәртергә кирәк. Технологияларны кирәк. Технологиялар һәм эшкәртер өчен белгечләр кирәк. Менә бу белгечләрне әзерли торган институт, аларга уңышлар.